дәрде ханай-ханай, мәшәкатьтә дөнья кайнай. Күктә кояш армай-талмай, мәңге балкый дөнья фанай. Тик-так минуттардан, тик-так секундтардан, айдар йылдар мизгелдәрдән язмыш кайдар үрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Минуттарды ханай-ханай, мөхәббәттә дөнья кайнай. Һөйү сәгъдәт, ләззәти галәмәт, янар яшьлек уның таңы. Тик-так минуттардан, тик-так секундтардан, айдар йылдар мизгелдәрдән язмыш кайдар үрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Секундтарды ханай-ханай, бәрәкәттә дөнья кайнай. Хәрәкәт, бәрәкәт, ялкаулык, һәлакәт, һәр кем юлын үзе һайлай. Тик-так минуттардан, тик-так секундтардан, айдар йылдар мизгелдәрдән язмыш кайдар үрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Тик-так минуттардан, тик-так секундтардан, айдар йылдар мизгелдәрдән язмыш кайдар үрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән. Я балкыштарга күмелгән, я агышка төрелгән.